Изге Рамазан ойында кышытканда аксакаллары кабат табын артына җыелды. Ифтар мәҗлесенә түгел, ә вәгазьләр тыңларга. Дөресрәге, шул исемдәге бүләк китапны аларга якташлары, танылган журналист Хаҗия Фәния Хуҗахмәт бүләк итте. Китапта танылган дин әһелләренең вәгазьләре урын алган. Өстәл артына утыру дигән төшенчә безнең тормышыбызга заман агышы белән бергә килеп керде. Элек-электән безне өлкәннәр табын артына утырырга өйрәтте. Еллар үткән саен әлеге ике төшенчәнең никадәр бер-берсеннән нык аерылып торуын аңлыйсың. Гаилә әгъзалары табын артына җыелып утырса, киңәш уңыш итүдә уңай, бердәмлек тә арта. Бердәм булганда барлык эшләрне дә уңай хәл итеп була. Юкка гына менә халык бердәмлектә көч димәгән. Фәния Хуҗахмәтнең табын китабы әлеге изге йолаларыбызны, гореф-гадәтләребезне кабат яңарта. Әгәр кеше үзен хөрмәт итмәй икән, үзенең тамырларын белмәй икән, аның киләчәге юк. Шуңа күрә чөнки безнең үткәнебез, татар халкының үткәне, милли яктан карыйсыңмы, дини яктан карыйсыңмы, һәр яктан да аш-суын карыйсыңмы, киемен карыйсыңмы, башкасын карыйсыңмы, һәр яктан да үрнәк алырлык. Безгә моны һич тә онытырга ярамый. Һәм менә бу инде табын дигән китапка да 15-20 Хәзрәтнең вәгазьләре кирделәр һәм менә шушындыйрак шул максатка халкыбызны матур, бәхетле тормышын бәрәкәтле, тыныч, афәтләрсез итүгә багышланган вәгазьләрне бергә туплап чыгардык. Мин инде аны бүген әлхәмдүлилләh шөкер шул авылдашларыма җиткердем. Китап белән файдаланып, безнең гамәлләребезне шул китап буенча кылырга насип әйләсен. Фәния Хуҗахмәт елның елы Рамазан аенда туган авылы Кышытканлыга кайтып авылдашлары белән очраша. Бу юлы да Хаҗия мәчет картларына дини календарьлар, бүләкләр алып кайтты. Фәния ханым Хуҗахмәтнең бүләкләрен өлкәннәр яратып кабул итте. Чиксез зур рәхмәтебезне генә белдерә алабыз аларга. Андый кешеләр бик сирәк, шундыйлар күбрәк булсын иде. Шушы ураза айларында аның да бөтенебезнең дә барлык теләкләребез кабул булсын иде. Ул китаплар эчендәге язган хикәяләре менә җанны тетенендерә торган хикәяләре, вәгазьләре, җанны тетрәндерә торган сүзләре бар. Аннары яшелчәләр турында яза, кайберләре аларын да кулланабыз. Китаплары бик мәгънәле, бик файдалы. Мен аның китапларында 90 елдан бирле җыга барам. Аны ачып карасаң, монда монысы бар икән, монда моны бар икән. Әле хәзердә файдаланабыз, менә шушы елдан бирле. Кышытканны авылы дини авыл. Республикага танылган шәхесләрне бүләк иткән төбәк бу. Шуларның берсе Фәния Хуҗахмәт. Хаҗия белдергәнчә, туып үскән җир һәркем өчен кадерле изге. Рамазан аенда туган туфракка кайтып килү иң зур савап ди ул. Мәчетләр күп безнең, ләкин менә 20 кеше, 20дән артык кешенең җыелуы сирәк. Менә бу авылдашларыма мин Сөләйман абзыйга, башкаларга бик рәхмәтлемен. Чөнки әле алар менә ничек кенә булса да, ничек булдыралар, шул ислам диненең кануннарына буйсынып яшәргә һәм авылны да ничектер менә бар кешеләрен бик авыр булса да иман нурын саклап, ислам диненең мәгънәсен аңлатып яшәргә тырышалар. Шулар өчен аларга рәхмәтем бик зур. Аллаһ Тәгалә үзенең изге китабында яхшылыкта ярышыгыз ди. Минем бит бай авылдашларым бар, хәлле авылдашларым бар. Менә алар да кайтсыннар иде. Шул безнең шушы бабайларга, өлкәннәргә рәхмәт әйтсеннәр иде. Чишмәләребезне карасыннар иде. Изге Рамазан ае дәвам итә. Бу ай гыйбадәт кылу һәм рухи паклану ае. Вәгазьләр тыңлап, күңелләребезне иман белән байытыр ай.